Assalamu alaikum va rahmatullohi va barakatuhu, muhtaram jamoat. Sizning ig'tiboringiz uchun bugun payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam degan kitobni o'qishni davom etamiz. Ham biz menim 4-chi fasıl ulushi. Ham biz mana bu menim sahih jaridam. Biz onu o'qib ketarmiz Alloh bersa. Hozir men onu ko'chirarman sahih jaridama. Sahih jaridama tugul bizning materialimizga. Ham bugungi darsim bo'lacak Yamandagi hokimlik to'g'risida. Ikkinchi agarda g'arablashtirib aytsak, Yamandagi hokimiyat. Yamanning burungi xalqi Sab g'arablardan bo'luvchi Saba xalqi bo'ldi. Urda o'zdirilgan qazuv ishlari xalqning bo'lgani rostlovchi ishroqlarni tabirga bo'lishdi. Ular bizning eraga qadar 15-asrda yashaganlar. Bu xalqning madaniyatining shashak otgan vaqti, hokimliklari taralgan vaqt. Bizning eraga qadar 9-asrga to'g'ri keladi. Onun bar bo'lib turgan vaqtin 3 shirga bo'larga mumkin. Demak, yozib qo'ying. Bizga e'tibor uchun Yaman burun burungi xalqi Sab g'arablardan turishi o'sha Saba xalqi. Ular bizning eraga qadar asrda yaşaganlar. Birinchi agarda hozir mana sanab o'tsak, mana birinchidan boshlayq. Birinchi ul bizning eraga qadar 650-yilga qadar butun asrlar bo'yina Saba xalqining podsholari Makrib Saba titulini yirtganlar. Ularning bosh qolalari Harib ismli bir mashhur
мәшһүр булган Сәрвәх шәһәре. Мәхриб шәһәреннән төн батышка 1 көнлек юл ераклыгында аның хәрабәләре калган. Алар хакимлек иткән заманда буаны төзү башлана. Аны Мәхриб буасы дип атыйлар һәм ул Йәмән тарихында бик зур роль уйный. Саба халкы зур хакимлеккә ия булган дип риваять ителә. Хәтта аларның Гарәбстанда һәм аның чикләрендә колонияләре булган. Бу безнең 650 ел, 1 ел. Беренче ел. Так. Һәм без үтеп китәбез аларда Мәриб буасы. Икенче чор безнең эрага кадәр 650-115 еллар. Бу чорда хакимнәр Мәхриб титулын алмадылар. Саба патшалары дип йөртелә башладылар. Моннан тыш, алар башкаланы Сәрвахтан Мәрибкә күчерделәр. Сәнә көнчыгышында как таба 60 миль ераклыкта бу шәһәрнең хәрабәләре калган. Димәк, беренче чорда безнең анда Хариб шәһәре. Хариб шәһәре. Юк, Хариб шәһәре янында Сәрвах шәһәре. Сәрвах шәһәре. Ул һәм безнең анда патша титулы ул Мәхриб Саба. Патша титулы Мәхриб Саба.
Риб Саба. Монда безнең икенче, ул 650-нче һәм 115-нче еллар безнең эрага кадәр. Безнең эрага кадәр ул безнең бу чорда хакимнәр Мәкриб титулын алмадылар, Саба патшалары. Патша титулы. Патша титулы. Ул безнең патша титулы ул безнең Саба патшалары була. Саба патшалары. Саба патшалары. Һәм безнең ертедә башлыйлар моннан тыш башка пәйтәхәте башкаласы ул Мәриб шәһәре. Пәйтәхәте Мәриб шәһәре. Мәриб шәһәре. Һәм 3нче чор ул безнең 115-нче ел. 150-нче ел. Юк, гафу итегез, 115-нче ел. 115-нче ел. Һәм безнең эрага кадәр һәм 300-нче еллар безнең эрада. Безнең эрада. Бу чорның эчендә Химьяр Саба патшалыгын үзенә буйсындырып, башкаланы Мәрибтән Рәйданга күчерәләр. Химьяр басып ала. Башкаласы пәйтәхәте безнең Рәйдан шәһәре. Рәйдан шәһәре. Һәм шуның белән соңыннан бу шәһәрне Зифар дип атыйлар. Яримнән ерак булмаган
Müdevver тавында харабәләре калган. Бу чор Саба патшалыгының югала башлаган вакыты. Билгеле күләмдә сәүдәгәрлек туктала. Беренчедән, Хиҗазның төньягында нәбәтлеләрнең тәэсире. Икенчедән, римлыларның Мисырны һәм Сүрияне һәм Хиҗазны төньяк өлкәләрен яулап алганнан соң диңгез сәүдә юлларын күзәтүе астында калды. Өченчедән, төрле гарәп кабиләләренең бер-берсе белән көндәшлеге. Бу әйтелгән шартлар барысы да кахтан ыруларының таркалуына һәм төрле өлкәләрнең таралып урнашуына сәбәп була. Демәк, бу вакытта кахтан уруы таркала. Бу безнең кахтан уруы таркала торган чак була. Һәм безнең халык тарала. Һәм дүртенче вакыт ул безнең эрада ул 300-нче еллардан соң Йәмәндә исламның тарала башлауына кадәр. Исламга кадәр. Бу чор бертуктаусыз бәлаләр белән сүрәтләнә. Халык сугышы һәм үзгәртүләр чит җир кешеләренең дәүләткә игътибарын җәлеп итте. Нәтиҗәдә дәүләт үзенең мөстәкыйльлеген югалтты. Бу чор эчендә римчылар Әдәнне яулап алдылар. Һәм безнең эрага кадәр 340 елда килеп чыккан Химьяр белән Хәмдән кабиләләре арасында буталышны туктатып, Хәбәшиләргә беренче мәртәбә Йәмәнне алырга булыштылар. Камалыш 387 елга кадәр дәвам итте. Шуннан соң Йәмән янә мөстәкыйльлеген ала. Бер күпме вакыт үткәч, Мәриб буасында ярыклар күренә башлый. Нәтиҗәдә 450 һәм 451 елларда буа ярыла. Бу хакта Коръән Кәримдә зикер ителә. Мәриб буасының җимерелүе һәм бәла булып Йәмән мәдәниятының һәлакәтенә һәм халыкның таркалуына китерә. Демәк, безнең бунда күп кенә хәл булды. Римчылар Әдәнне алалар.
Румлылар Әдәнне алалар. Әдәнне алалар. Һәм безнең Хәбәшиләргә беренче Мәриб буасы җимерелә. Һәм безнең монда ул Сәбә сүрәсе 16-нчы аят. Сәбә сүрәсе 16-нчы аятта бу Мәриб буасының җимерелүен Коръән тәфсирли. Аллаһ Тәгалә үзенең китабында әйтә. Моның. Һәм без дәвам итәбез. Безнең эрага кадәр 523 елда Зөннәвәс исемле Яһүд Нәҗран насараларын әзерлекли башлый. Диннәреннән баш тартырга мәҗбүр итәргә тырыша. Насаралар аңа буйсынмагач, бу Яһүднең әмере буенча чокыр казып, ут ягалар, насараларны тереләй янып торган чокырга ташлыйлар. Бу хакта Буруж сүрәсенең 4-нче аятында зикер ителә. Чокыр казучыларга ләгънәт булды һәм һәлак булдылар. Бу хәл насараларны тетрәтте. Алар гарәп биләмәләрендә Рим хакимнәренең ярдәме белән хәбәшиләрне монда өндәүче буларак үч алырга чакырдылар. Алар өчен флот әзерләнде. 70 мең хәбәши сугышчысы һәм Ариат җитәклеге астында 525 елда Йәмәнгә килеп төште һәм аларны икенче мәртә белән камап алды. Ариат Йәмән белән Эфиопия императорлы исеменнән идарә итте. Аны үзенең гаскәр башлыгы Әбраха үтерде һәм император белән килешеп, аның урынына утырып, әмирлекне үз кулына алды. Нәкъ шушы Әбраха Кәгъбәне җимерү өчен гаскәр җыеп килде. Ул аның сугышчылары, фил хуҗалары Әсхабул фил исеме белән мәшһүрлек алдылар. Ягъни Әбраханың сугышчылары өстенә Аллаһ Тәгалә
кышлар җибәрде. Алар Абраханы һәм аның гаскәрен яндырылган балчык кисәкләре белән атып үтерделәр. Менә беләсезме, менә Фил сүрәсен әгәр дә укысагыз, Әләм тара кәйфә фәғәлә раббука би асхабил фил. Син беләсеңме, фил белән нәрсә булды? Менә шулай алар бу фил Кәгъбәне җимерү максаты белән филне алдылар. Кәгъбәне җимерү максаты белән алдылар. Әмма фил бармады. Менә шуны тәсвирлый Аллаһ Тәгалә. Фил белән булган вакыйгалардан соң ул 125-нче аят. Фил булган вакыйгалардан соң Йәмән халкы фарсылардан ярдәм сорадылар һәм хәбәшиләргә каршылык күрсәтә башладылар. Ахырда аларны үз илләреннән куып чыгарып, 575 елда үзләре сайлап куйган патша Мәгъди Кариб бине Сейф зө Язен Әл-Химьяри идарәсе астында мөстәкыйльлек алдылар. Мәгъди Кариб үзенә бер төркем хәбишиләрне калдырды. Алар башта аның бер көнне аны үтерделәр. Мөкәрриб үзенә бер төркем хәбәшиләрне калдырды. Алар баштан аның үзенә хезмәт иттеләр, аны озатып йөрделәр, ләкин бердән-бер көнне аны үтерделәр. Аның үлеме белән Зө Йезен булуы хакимлеген югалтты. Хөсрәү Йәмәнне Иранның бер шәһәре итеп ясап, Сәнә үзенең хәлифәсен билгеләп куйды. Фарсылар Йәмән белән 638 елга кадәр идарә иттеләр. 638 елда соңгы хәлифә бәзән исламны кабул иткәч, Иран Йәмәнгә тәэсир итү куәтен югалтты. Бу хакта тәфсилебрәк Тәфһимул Куръан, шулай ук Тарих Кардул Куръан, 1-нче том, 133-нче бит китапларын карарга кирәк. Даталарын билгеләнешенә килгәндә, төрле тарихи чыганакларда бик зур аерылыклар бар. Кайбер авторлар бу чыганакларда зикер ителгән мәгълүматларны Коръән Кәрим сүзләре белән сурәтләделәр. Дөреслектә бу бары тик борынгыларның сүзләре. Әнғам сүрәсе 25-нче аят. Һәм безнең менә бу шуның белән безнең фил язып куям. Фил вакыйгасы.
fil вакыйгасы булды. Һәм шуның белән минем Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламның менә Йемендәге хакимлек турында минем бәянем бетте. Киләсе очрашуларда без Хирадагы хакимлек турында дәвам итербез. Минем Telegram каналыма язылыгыз һәм шулай ук минем Сәхи җәридәмә язылыгыз. Сәхи җәридә ул иске имләдә язылган бер гәзит матбугат чарасы булып тора. Хәзер сез аныгар язылырга мөмкинсез. Язылырга мөмкинсез сез аңар Бустида. Мин аны күрсәтермен сезгә. Бустида. Һәм менә бер битен мин сезгә күрсәтергә булдым. Ул мөгаллим әвәл әгәр дә минем булса ул, туктагыз. Юк, күрсәтә алмыйм. Юк, күрсәтә алмыйм сезгә. Күрсәтә алмыйм әлегә. Алдагы битләрдә ничек мин тырышырмын. Минем ихтыярымда бар. Ясарга менә Сәхи җәридәмнең ничек ясалышын сезгә күрсәтергә подкаст буларак мин ясармын, ала бирсә. Үзе менә Сәхи җәридәсе тавыш өлеше аның Мәәсир әш-Шимал дигән каналымда чыгачак. Игъана кылыгыз, бустиларыма керегез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Минем өчен һәм каналым үсер өчен дуга кылыгыз да бик рәхмәтле булыр иде моның өчен. Минем әгәр дә бу дәрес сезнең өчен файдалы булса, мин үземнең хезмәтем өчен бик сөенәм. Файдалы булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.